Исәннәрмесез, саулармысыз, татар штабыннан. Карагыз әле, сез бу кешеләрне таныйсызмы, юк? Сәлам, кем син? Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар, җәмәгать. Сез беләсез иде кем икән бит, нәрсә дип күрсәтеп иде, күп сүзләргә яратам. İstediğimiz jırlıyız biz Allah'a şükür. Tanıdınız mı? Tagın kim булып әле син? No, sen enakaş bizni tanırga tegishsin. Biz betinde eng popüler jurşurmiz. Ketsem to'g'an yoqdan, shitda vaqt topmam. Yaşarman gel jonga tilaganda. Jırlayım to'g'an yoqdan. Әфәрин, шәп булды. Тагын ким булып син? Bir gene jırım var, bir gene jırımını bilesiz. No bir gene tugul indi. No bir gene minutta, birisini de unutta. Gilale yanıma. Тавышыңны үзәсең бит. Тагын ким бар синең ишеңдә? Чыгарып бөтенесендә. Bir jigit bilen tanıştım, ismiydi Hasan. Lakin bütün halk seni mutlu ol peşilmegen. Ol peşilmegen bulalımı, ol da tersim yazından. Eğer peşilmegen bulsan, fark et artık manşadan, fark et bundan manşadan. Татар штабында менә таныштым, Марсель Мустаев белән. Üzgülene canım, üzgülene dağın. Нәрсә җитмикән бу җанга. Булды. Бу кешене туктатып булмый. Әгәр дә әйтәм кызык дисәгез. Тем более, да. Рәхмәт, минем исемем Марсель Мустаев. Салават та түгел. Син кайларда бар? Кайсы социаль челтәрләрдә? ВКонтакте, Нельзяграмда да бар, Телеграмда да, Ютубта да, bütün WhatsAppта да. Бүтән җирдә сине Марсель Мустаев буларак табарга була. Марсель Мустаев, сценический псевдоним, артист мына исемем Эмма. Okay, let's go.